Хайырлы ирте. Илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмирим безнең бүгенге чыгарылышты. Тарихи һәйкәлләр яңара. Яңарыш Республика фонды оешуның 10 еллыгы билгеләп үтелде. Бала тудыру йортыннан медаль белән Мамадышта быел туган 100-нче сабыйны зурладылар. Авылларга иман нуры иңә. Буа һәм Аксубай районнарында яңа мәчетләр ачылды. Яңарыш Республика фондына 10 ел тулды. Бу 10 еллык тынгысыз хезмәт дигән сүз. Болгар һәм Зия шәһәрләре торгызылды. Казандагы изге ана иконасы соборы яңартыла. Тиздән ул кабат үз ишекләрен ача. Фондның 10 еллык күркәм эшләре турында алдагы язмада. Баһадир сугышчылар, милли киемнәрдәге кызлар һәм рус мотивлары. Мәдәниятләр багланышы Татарстанның күп гасырлык тарихында чагыла. Масштаблы эш 10 ел элек башланды. Нәкъ менә шул вакытта Минтимер Шәймиев яңарыш фондына нигез салды. Россия мөселманнары өчен аеруча кадерле җир. Биредә 922 елда ата-бабаларыбызның Идел буе Болгар дәүләте хәзерге Россия территориясендә беренче булып ислам динен ирекле һәм рәсми рәвештә кабул иткән. Диннәргә тигез караш, игелек, әхлак, белемгә омтылыш кебек кыйммәтләргә нигезләнгән ислам дине тынычлык һәм хезмәт сөюче булганның күңеленә хуш килгән. Фонд тарихи мираска яңа сулыш өрде. Болгар шәһәре һәм Зия утрау шәһәре реставрацияләнде. Атаклы Ак мәчет, Болгар Ислам академиясе төзелде. Болгар тарихи археология комплексы, Успение соборы һәм Зия утрау шәһәрчеге монастыры ЮНЕСКОның бөтендөнья мирасына кертелде. Бу бик зур хезмәт һәм ул иң югары дәрәҗәгә лаек. Фонд проектларына бөтен дөнья үз өлешен кертте. Оешмалар, предприятиеләр һәм гади кешеләр ярдәм итте. Барлык исемнәрдә махсус хәйриячеләр китабында. Иң өлкән иганәчегә 103 яшь, иң кечкенәсе берничә атналык кына әле. Аның исеменнән ата-анасы акча керткән. Масштаблы проектның рухландыручысы адресына ихлас рәхмәт сүзләре әйтелде. Зур эшләр эшләнә. Менә яшьләр монда. Без бик шатланабыз. Бу безнең фонд янында шундай яшьләр кызыксынып, ярдәм итеп, киләчәктә дә мотор итеп эшләргә насип булсын. Барыгызга да исәнлек, саулык, рәхмәт. Мәдәни мирасны торгызу эше дәвам итә. Хәзер Казан изге ана иконасы соборын реконструкциялиләр. Аны киләсе елның җәендә ачарга планлаштыралар. Фарис Мөхәммәтов, Мурат Мешин, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. 1 октябрьгә кадәр виза һәм MasterCard банк карталарына пенсия алучы барлык пенсионерларга мир түләү системасына күчәргә кирәк. Чөнки иске карталарны яңаларына вакытында алыштырмаган кешеләргә акча күчерелмәячәк. Моның өчен кредит учреждениесенә вакытында мөрәҗәгать итәргә һәм карта чыгаруга гариза язарга кирәк. Мир картасын рәсмиләштергәндә пенсияны һәм социаль түләүләрне күчерү өчен исәп-хисап счеты үзгәрсә, счетны үзгәртү турында гаризаны дәүләт хезмәтләре яки пенсия фонды сайтында шәхси кабинет аша җибәрергә кирәк. Пенсия алу датасы элеккечә кала. Пенсияны түләү картасын кулланмыйча почта яки китереп бирү хезмәте аша алучыларга мир картасын рәсмиләштергә кирәкми. Татарча диктант дөнья күләм акциясе киңрәк аудиторияны җәлеп итү максатыннан быел онлайн форматта үткәрелде. Санитар-эпидемиологик шартларны үтәп, офлайн үткәрелгән диктант язуда безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Тулырак киләсе репортажда. Татарча диктант язырга әнә шушындый шәп кәеф белән килгән филология һәм халыкара багланышлар институты студентлары. Мондай акцияларны уздыру ул безнең халкыбызда татар теленә, ана телебезгә мәхәббәтне уятуда көч биреп тора. Татарстан, Россия төбәкләре һәм чит ил татарлары өчен диктант текстларын әлеге студентларның укытучылары сайлаган. Бер әйтү белән һәрберсе монда килделәр. Кемдер җәяү килде, кемдер троллейбуска утырып, кемдер такси тотып, хәтта студент булуына карамастан. Шулай ук диктантның онлайн трансляциясе Милли китапханәнең яңа бинасыннан да алып барылды. Без татар теленең сакланышылы
һәм үстерү һәм гомумән гамәли кулланылышы ягыннан да бу татарча диктант ул бер чарасы гына аның, кызыксындыру чарасы. Искә төшереп узабыз. Татарча диктант дип аталган кызыксындыру чарасы 2016 елда үткәрелә башлады. Җиз кыңгырау әсәреннән өзекне ул вакыт 100 кеше язды. Бу елга акциядә катнашучылар саны 100 меңгә җитәргә мөмкин дип искәртте үзе дә диктант язган Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов. Әлегә күпме кеше катнашканы билгесез. Ләкин татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясендәге 35 кешегә әлеге залдагы 200-ны кушсак, 235 кеше язган дигән сүз. Түгел нәтиҗәләр бер айдан татарча диктант сайтында билгеле була. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. 1 октябрьдан Татарстан мәчетләрендә янәдән татар теле курслары ачыла. Яңа уку сезонында дәресләр Тайсыр оешуга 100 ел тулу уңайыннан республиканың 100 мәчетендә оештырыла. Республикабызның барлык шәһәрләрен һәм күпчелек район үзәкләрен кылычлаган курслар быел нәзарәт тарафыннан 4нче тапкыр үткәрелә. Татар теле дәресләре атнага 2 тапкыр узачак, укыту бушлай. Курслар дәвамлыгы 6 ай тәшкил итәчәк. Хәзерге вакытта мәчетләрдә бүлмәләр, барлык уку кирәк-яраклары, әсбаплар белән тәэмин ителде. Техник чаралар белән җиһазландырылды. Моннан тыш дәресләр үткәргәндә коронавирус инфекциясе таралуны булдырмый калу өчен барлык санитар-эпидемиологик таләпләр исәпкә алына. Татар теле курсларына башлангыч сөйләм дәрәҗәсендә белем алырга ниятләгән барлык теләүчеләр дә чакырыла. Тулырак мәгълүмат белән Диния нәзарәте сайтыннан танышырга мөмкин. Шулай ук Түбән Камада да бушлай татар теле дәресләренә чакыралар. Биредә укулар 10 октябрьдә башлана. Матур гадәт буенча быел да 2 төркем эшләячәк. Телне тирәнтен үзләштерү һәм башлангыч группа. Биредә әзерлек ничек бара? Алдагы язмада. Менә без сезнең белән мәчеттәге татар теле кабинетында. Бу кабинетта безнең инде 4 ел дәвамында татар теле дәресләре үткәрелеп килә. Быелгы уку елында ул тагы да матурланып китте. Әлеге бүлмәгә керүгә үзеңне авылга кайткандай хис итәсең. Казан рәссамы стенада табигать күренешен төшергән үзәк мәчеттәге әлеге кабинет татар теле дәресләре өчен махсус әзерләнә. Ул укучыларны инде кабул итәргә әзер. Мин барлык татар телен өйрәнергә теләүче ханымнарны мәчеткә шушы гүзәл кабинетка чакырам. Программа безнең эшләнгән, шушы программа буенча без телне өйрәтү буенча эш алып барабыз. Егетләребезне дә чакырабыз. Менә узган ел безнең 2 төркемгә 12 шәкертебез булды. Алар үзләренең белемнәрен тирәнәйттеләр татар теле үзләштерү буенча. Быел да шулай ук 2 төркем эш алып 2 төркемдә эш алып барга исәп тотабыз. Иншалла. Һәм инде кетип калабыз. Дәреслекләр белән Диния нәзарәте тәэмин итә. Аларны Россия Ислам институты белгечләре төзегән. Укулар атнага 2 тапкыр узачак. Кичке 6-дан 8-гә кадәр. Укытучылар, югары белемле филологлар. Укулар бушлай үткәреләчәк. Түбән Камаларга дәресләргә килгәндә үзләре белән дәфтәр, каләмнән тыш битлек тә алып килү сорала. Шушы көннәрдә үзәк мәчеттә дини гыйлем алучылар өчен дә дәресләр башланырга тора. Намаз, бәхет ачкычы курсы Түбән Камаларда аеруча кызыксыну уяткан. Түбән Кама мөхтәсибәте төзегән программа буенча шәһәрдәшләр 5 дәрес эчендә намаз укырга өйрәнәчәк. Теләүчеләрне 10 октябрьдә көтеп калалар. 5 шимбә ул дәвам итә. Атна саен 3 сәгать дәрес булачак. Шушы дәресләрдә кешеләр ислам дине нигезләрен, нәрсә ул ислам дине, кем ул мөселман, гомумән инде мөселман булу нәрсә дигән сорауларга җавап табалар һәм шушы дәресләрдә намазны дөрес итеп, бөтен шартларын үтеп, укырга өйрәнеп китәләр. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. Бала тудыру йортыннан медаль белән. Мөнир Нәҗмиев быел Мамадыш районында авыз салган 100-нче сабый. Тайсыр теленең юбилей кысаларында ул зур хөрмәтләүгә лаек булды. Тантаналы чарадан безнең репортаж. Нәҗмиевлар гаиләсендә шатлыклы вакыйга. Лилия белән Фидаилнең уллары Мөнир туды. Яшь гаиләнең бу икенче сабыйлары булса, Мамадыш районы үзәк хастаханәсендә 2020 елда дөньяга килгән 100-нче бала ул. Гаиләне тәбрикләргә Мамадыш районы башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары Муса Хуҗаҗанов, ЗАГС бүлеге җитәкчесе Ландыш Шәйхетдинова да килгәннәр иде. Матурлыгымызда 100-нче бала туу бар үз эшендә шатлыклы, сезнең өчен бүгенге көндә икеләтә бәйрәм. Шуңа күрә сезгә бар сәламәтлек,
балаларга сәламәтлек, гаиләгә тынычлык, иминлек булсын. Шулай итеп, матур итеп, тагын да күп балалар алып килеп, әйткәнемчә, күп кенә хөкүмәт программалары бүген көндә эшләп килә. Шуңа күрә, Алла бирсә, сертификат аласы булачак, материнский капитал. Аннан күп төрле программаларга яшьләр өчен күп уңайлыклар тудырылган бүген көндә. Муса Хуҗажанов яшьләрне икенче уллары туу белән тәбрикләп, ТССРның 100 еллык истәлегенә медале һәм истәлекле бүләк тапшырды. Шулай ук күңелле чарада юбилейлы бала туу белән Нәҗмиевларны район үзәк хастаханәсенең баш табибы урынбасары Ландыш Мөбәрәкҗанова һәм гинекология бүлеге мөдире акушер-гинеколог Миләүшә Вәлиуллина кытладылар. Истәлекле бүләк тапшырдылар. Желаем крепкого здоровья мамочке, малышу, отцу очень много сил, здоровья тоже, для того, чтобы поднимать на ноги двоих детей. Сабыйны каршы алырга туганнары, шулай ук әле 2 яше дә тулмаган абыйсы Самир да каршы алды. Гарәпчәдән тәрҗемә иткәндә Мөнир исеме яктыртучы, якты йөзле, нурлы дигәнне аңлата. Мин бик шатмын. Безнең бала, икенче бала үзенчә бала булып туганга да. Сезнең котлауларыгыз өчен дә, теләкләрегез өчен дә бик зур рәхмәт. Амин, безнең балаларыбыз исән сау булып, бәхеттә, шатлыкта яшәргә язсын. Шулпан Әмири, Мамадыш районы. Узган гасырның 60-нчы елларында республикада беренче тапкыр кукуруз иге башлауның авырлыгын өлкән буын яхшы хәтерлидер. Хәзер бу культураны игүнең заманча технологиялары киң кулланыла. Актаныш районында да әлеге төр азыкны күпләп үстерәләр. Актаныш агрофирмасы кырларында төз буйлы сап-сары шәкәнле кукуруз мул булып үскән. Бу үскәндә инде үзенә менә усу витамины шул яшьтән үсә. Бүген үскәндә энергия шәгәнә булып тора кукуруз. Безнең 70% ашату кукуруздан тәрбиячелектә. Без инде кукуруз ашаткан чагында аның крахмалы уже җитәрлек. Практически зерновой арпа, будай сырларны әзрәк кулланабыз. Актаныш агрофирмасында кукуруз малларны тукландыруда төп азыкның берсе. Сөтчелектәге уңышларын да шуңа бәйлиләр. Агрофирма кукуруз игүче техника агрегат компанияләре, сортлар эшләп чыгаручы үзәкләр белән тыгыз элемтәдә тора. 4 ай үткәннән соң менә шушындый кукуруз шәкәннәре күрәбез. Бу безнең илгә булганча бер төккә игеләсе кукуруз. Бүгенге көндә кукурузны рәхәтләнеп сугып алырга була, карнажга алырга була. Актаныш агрофирмасы моның өчен базар эшләре бит инде безнең барлык бүлекчәләрендә дә әйбәт яхшы сыйфатлы базлар, аны тиешле тыгызлыкта таптап, консерваторлар белән уларны саклауга куя. Һәм шуның нәтиҗәсендә инде безнең районда бүгенге көндә сөт җитештерү буенча беренчелектә бара торган хуҗалык булып тора. Агрофирмада кукуруз белән 10 ел ныклап шөгыльләнәләр. Быелгысы иң уңышлысы. Барлык бирүчеләрдә силос базлары бар. Басудан яңа гына кутырылган силосны базга салып, тиешле тыгызлыкта таптаталар. Консерваторлар белән саклауга куялар. Эш тәмамланып килә инде. 2015 елда агрофирмага Германиядән Jaguar 850 комбайнын сатып алалар. Аны Нияз Гафуров иярри. Үзенә бөтен функциялары бар, бөтен кергәннән соң монда бөтен двигатель аппаратлары, ниләре, кукурузны сүзен шәрикләре теге узылган. Бөтен нефть компьютер аша кирә була инде. Яңа Jaguar 950 комбайнын тәкъдим итүдә авыл хуҗалыгы техникасы белән тәэмин итүче компания вәкилләре дә катнашты. Эшләү үзенчәлекләре белән таныштырдылар. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге ярдәмендә әзерләнде. Күрнекле шагыйрь, җәмәгать эшлеклесе Миргазиз Укмасыйның иҗат мирасы бай булса да, халыкка аз таныш. Нәкъ менә Миргазиз Хәзәбиров, Каюм Насрый, Габдулла Тукай, Фатих Әмирханнар турында истәлекләр язып, әдәбиятыбыз, мәгърифәтебез тарихына кагылышлы күп кенә әһәмиятле вакыйга һәм фактларны онытылудан, эзсез югалудан саклап калган шәхес. Миргазиз Укмасый исемен халыкка таныту максатыннан Зөфәр ага Рәмиев аңа багышлап китап язган. Әле яңа гына табадан төшкән китап Миргазиз Укмасый әсәрләр, мәкаләләр, истәлекләр дип атала. Аны шушы көннәрдә Казанның Тукай музеенда тәкъдим иттеләр. Әлеге фәнни хезмәт Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты гыйльми советы карары нигезендә нәшер ителгән иде. Китапта Укмасыйның шигырьләре, хикәяләре, мәкаләләре һәм замандашлары турында истәлекләре дә урын алган. Укмасый күрнекле язучы, мәгърифәтчеләр белән аралашкан, аларның күбесе укучыларга хәзерге татар язуында беренче тапкыр тәкъдим ителә.
31 елны репрессияләгә, ягъни авылда мулла булып торган, шактый бай тормышта булган, колхозлар төзү заманы, шуңа күрә аны Советка каршы эш итә дип 31 елны кулга алалар һәм хөкем итеп 8 елга концлагерга җибәрергә тиеш булалар, ләкин бераздан моны шартлы белән алмаштыралар һәм ул әдәби дөньядан читләштерелә. Миргәз укмасы белән без, мин дә, авылдашлары да барбыз да горурланып яшибез. Чөнки ул безнең авылда туып үскән шагыйрь, безнең авылның мулласы булган заманында. Аннан соң Миргәз укмасы белән минем бабам аралашкан, минем бабам да сәүдәлек иткән. Аларның барсында 31 елның барсында кулга алалар. Кызганычка каршы Миргәз укмасын утырталар. Минем баба үз көче белән сәүдәлек иткәнгә күрә аларны чыгаралар. Менә ул бабай белән аралашканда шул гына сүз бүгенге көнгә кадәр килеп җитте. Ул әйтә торган булган, аккан суга каршы барып булмый шул дигән. Менә без ул Тукай белән аралашканны без инде бик яхшы беләбез. Тукайга багышлап шигырьләр язганын беләбез. Аның иҗаты biz әле ачып биргәнебез юк аның бөтенләй туллагы белән. Менә бу китабы чыгуы безнең өчен бик зур шатлык. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Татарстанда елдан ел мәчетләр саны арта бару, Диния нәзарәтенең җирле мөхтәсибәтләр белән излекле эш алып бару нәтиҗәсе. Шушы араларда гына да республикада 10-гә якын иман йорты сафка басты. Буа шәһәренең 8-нче мәхәллә мәчете ачылышында хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда катнашты. Мәхәллә халкының сөенечен уртаклашырга Татарстаннан гына түгел, күрше республикалардан да дин эшлеклеләре, хакимият вәкилләре, җитәкчеләр, иганәчләр килде. 2 ел элек кенә биредә менә шушындый кыр иде. Аннан дога кылып беренче субайлары кагылды. Бүген Яланкыр урынында 2 катлы агач мәчет калкып тора. Бик жакын мәчеткә торабыз, без дә инде җырырбыз дип шатланабыз. Җырырга да насыйп булсын һәрберебезгә дә. Исән сау яшәргә дә насыйп булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын. Нинди шатлык бүген, кояшлыда, мин халык бардашалдана, мәчетләрнең мараналарын кисмәсеннәр бүтән. Мәчетнең биредә төзелүе беренчедән яңа бистә халкының ихтыяҗын үтәү булса, икенчедән күрше Чуашстан төбәгенә илтүче федераль трассаның юл өсте. Инде баручыларга, кайтучыларга монда мәчеткә кирип, намазлар укып, тәһарәтләнеп, хәтта инде җуынып та монда бөтен мөмкинлекләр шартлар тудырылды, альхамдулилlah. Мәчет җәмәгать белән төзелсә, саваплырак була дип искәртә хәдис. Әлеге иман йортыда тулаем халык һәм иганәчеләр хисабына төзелгән. Уемда бар иде, дәрескән әйткәндә, бер мәчет куярга. Һәм шушылай менә шушындый уй булгач, Алла Тәгалә ниятеңә кишесен дә табып бирә. Һәм менә шушындый үземнең ниятем, Шамил Хәзрәт, менә шушы мәчетнең имамы, яңа мәчетнең имамы, безнең ниятләребез туры килде. Мәчетнең проектында үзе сызган 40 Садак авылында туып үскән төп иганәче Зөфәр Садыйков. Аның белән бергә изге ниятне чынга ашыручы Шамил Хәзрәт тә 2 ел эшнең үзәгендә кайный. Зур вакыйга, зур шатлыклы вакыйга. Мәчетебез турайым эштә, халыкны кабул итәргә. Дин дәресләре Буа төбәгендә гомер-гомергә бик төпле укытыла. 30 еллык хәлфәлек итү өчен Фәһим хәзрәт Сөләймановка медаль тапшырылды. 30 еллык укыткан балалар менә бүген имамнар булып киттеләр. Буа шәһәрендә, Казан шәһәрендә күрсәгез, Буадан булган имамнарны. Алар бар да безнең аша уздылар, альхамдулилlah. Мәчет ачу тантанасында Буа якташлык җәмгыяте исеменнән Наил Шәмиев чыгыш ясады. Рөхсәт итегез, бүген Буа җәмгыяте исеменнән бүләк тапшырырга пылесос Шамил хәзрәткә. Яңа мәчеткә бөек имам Әбу Хәнифә исеме бирелгән. Хәниф тугры юлда булганнар дигән сүз. Күңелебезнең түрендә нур булып тора безнең мәчетләребез. Шуңа күрә мәчетләребез тагын да артып торсын, халкыбыз йөреп торсын, балалар йөреп дөрес белем алсыннар.
Subhanallah, elhamdülillah, ve la ilahe illallah. Ачылыш тантанасы тәмамланганнан соң, кунаклар һәм җирле халык яңа мәчеттә җомга намазы укыды. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Аксубай районының Яңа Дума авылы халкы да элек-электән мәгърифәткә, дингә тартылган. 20 гасыр башында биредә 3 мәхәллә эшләгән. 30 ел чамасы элек төзелгән яңа мәчет капиталь ремонттан соң кабат үз ишекләрен ачты. Мәчет яны территориясен җәйге матур эскәмияләр, зәңгәр чыршылар бизи. Изге йортны кабат ачу бәйрәменә олысы кешесе җыелды. Башкалабыздан да мәртәбәле кунаклар килгән иде. Хайырлы сәгатьтә һәм игелек эшләр булсын. Халкыбызның үзенең рухи шушы күңел халәте белән без аны саклап, яклап, киләчәк буыннарга матур итеп, пөхтә итеп тапшырыйк әле. Мәчетләр, мәдрәсәләр, алар чиста чишмә сыман. Әгәр дә кеше чишмә янына килмәсә, тәһарәтләнмәсә, ул чиста була алмый. Мәчетне бу җәй дәвамында ремонтлаганнар. Изге эшкә 2 иганәче алынган. Аларга авыл кешеләр дә булышкан. Тәрәзәләр алыштырасы иде, түбән алыштырасы иде. Идәннәребез салкын, шулай дигәч, яра бер атнадан сезгә хәбәр итербез ди. Һәм инде бер атнадан соң менә 10 июль аенда, менә 20 елның 10 аенда башлап җибәрделәр ремонтыбызны. 30 ел чамасы элек салынган мәчетнең ичке дивары агач белән тышанган, идәнгә келәмнәр җәелгән, түшәм, тәрәзәләр, җылык системасы алыштырылган. Иганәчеләр, әниләре шушы авылдан булган Равил Кузуров белән Рәис Сөләйманов. Карантиннар вакытында иде гаиләдә шулай әлхәмдә хөрмәтле булган кардәшләребезнең Аллаһ каршында изге эш эшлигәле дип ниятләделәр кардәшләр. Аллаһына рәхмәт. Мәчеткә кешеләрнең күпләп йөрүен телибез, ди мөфти. Бу хәзер инде шундый матур мәчеттә уйлыйм, күп яшьләр мәчеткә тартылыр. Авылында мәчет басыру дигән нәрсә, менә аларга да зур рәхмәт. Мин бик бәхетле кешедер дип саныйбыз үзебезне. Яңа Дума авылында узган гасырның 30 елларында 3 мәхәллә гөрләп торган. Тик икесендә ут чыгып, янып беткәннәр, ә берсен саклап калганнар. Соңрак аның урынында кирпичтән яңасын төзиләр. Мәчетле авылның якты киләчәге бар. Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары, Аксубай районы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубулашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Иртәгә шул ук вакытта, иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.